Габдрахман Минский. Язның беренче көне. Яшьлектәге үпкәләшүләр яз башының яшенле яңгырыдай бер яктан гөрелдәп килә дә, икенче якка китеп тә бара. Әминәнең ачуы да шулай кыска гомерле булды. Ә инде Шәрәф тә килеп кергәч бөтенләй басылды. Чынлап та, ни өчен ул Шәрәфкә үпкәләргә, ачуланырга тиеш? Шәрәф бит буларның барында яхшы нияттән чыгып эшли. Үзе дә шулай диде бит әле. Эш белән күрсәтермен диде. Әле шуннан да китәргә җыена инде, дигән булды Шәрәф. Бу сорауга Әминәнең нинди җавап бирүе кызыксындырмады аны. Шәрәфне башкасы кызыксындырды. Менә хәзер Әминәгә аның кая билгеләнүен әйткәч тә туачак эффектны күрергә ашыкты ул. Әйдә, киттекме бергә? Диде Әминә. Ул моны шундый табигый итеп әйтте. Шәрәф үзе дә аптырады. Беләсеңме кая? Бик әйбәт җиһазландырылган 50-60 койкалы район больницасына. Шулаймы? Әйе, менә дигән. Таштан, үзе 5 катлы, диде Әминә. Һәм башын артка чиеп көлә башлады. Шәрәф бик җитди кыяфәт алып Әминәгә карап торды. Нинди серьезный, көлми дә, диде Әминә балаларча үртәп. Мин соңыннан көләрмен дип торам, диде Шәрәф киная белән. Алайса бел инде, сине Ташлыяр дигән бер авыл медпунктына җибәрәләр. Әминә аңламыйча торды. Шәрәф елмая башлады. Нишләп көлмисең? Кая дисең? Ташлыяр. Ташлыяр түгел, Ташлытау. Мин бит үзем сорадым анда. Бик матур җирдә ди ул. Син каян белдең? Якын күргән кешең турында кайгыртсаң беләсең икән, диде Шәрәф. Син мине аңламыйсың, Шәрәф. Мин бит шәһәрдә калырга теләмәүдән түгел. Үзен гаепсез рәнҗетелүче итеп сизгән Шәрәф кызга сөйләп бетерергә дә бирмәде. Син үзең мине аңларга теләмисең. Бар бәлә дә шунда. Аңларга теләмәүдә. Я ялгыш аңлауда. Син бәлки мине шәһәргә ябышып яткан Маменькин сынок дип уйлый торгансыңдыр. Ялгышасың, мин Әминә, әгәр беләсең килсә Ташлытауга түгел, Сахалинга китәргә дә әзер. Шулай булгач, яхшымы, яманмы, мин үземчә инде синең өчен тырышкан булдым. Ярый, әйтик, син риза түгел ди. Әйдә, ялгышу миндә булсын ди. Әлбәттә, хәзер инде яңадан барып, мин авылга китмим, шәһәрдә калам дип сүз башлау ямьсез бер шаяру булыр иде. Мине башкасы борчый. Нишләп син үзең турында гына кайгырткансың? Әминә гаҗәпләнде. Ничек үзем турында гына? Ни өчен син бер тирәдәрәк эшләү турында уйламадың? Ярый, мин син әйткәнчә башта планымны сиңа белдермичә ялгышканмын ди. Мин бит үз ялгышымны шунда ук төзәтергә теләп, бая синнән аерылгач та министерствога бардым. Әйе, синең белән бергә җибәрүләрен сорадым. Әминә ачылып китте. Сорадың? Сорау белән генә булмый икән шул. Җибәрә алмыйбыз. Анда рентген кабинеты юк. Син биредә кирәк диделәр. Әйт инде. Мин нәрсә эшләргә тиеш хәзер? Баязит агай өенә ачык чырай белән кайтып керде. Күңеле шат иде аның. Кәефең көр күренә, син әйтәм. Әллә шатландырып җибәрделәрме үзеңне? Дип каршылады аны карчыга. Менә хәзер сөйләп бирсәм, үзең дә шатланмас җиреңнән шатланырсың әле, диде Баязит агай. Һәм өс башын салган арада телефонда профессор Кулахметов белән сөйләшүен, атаклы галимнең аны шундый әйбәт, акыллы, эш сөючән кыз үстерүе белән котлавын сөйләде. Нәгыймә апа өчен дә буларны ишетү җан рәхәте булды. Кайда эшләячәк? Селинага җибәрми торганнардыр бит. Бер бик әйбәт авылга. Баязит агай моны шундый итеп әйтте, Нәгыймә апага да җиңел булып китте. Моңарчы пыскып янган кайгысы кабына алмаган учак төсле тынып калды. Әмма ничә әйтсәң дә ана күңеле инде ул. Кыз бала бит, син әйтәм, күрмәгән, белмәгән чит җир булгач,
Ниткән күрмәгән белмәгән җир ул. Кайсы географиядан алдың әле син андый шит җирне? Америкага җибәрмиләр лә кызыңны. Яңа урын диюем инде. Яңа урында кыен булмагае диюем. Булсын, кыенлык белән башланган эшнең ахыры хәерле була аның. Кыз бала бит. Булса, хан кызы түгел, безнең кызыбыз. Юкка пошынма, Нәгыймә. Хәзерге яшьләр алар кыенлыктан кача торганнардан түгел. Нәгыймә апа иренең фикерләренә каршы сүз әйтмәсә дә, тирән итеп бер көрсенде. Өстәлгә аш куелды. Бүлмәдән Әминә белән Шәрәф чыкты. Чырайларына караганда алар икесе дә шат һәм тыныч иделәр. Хәер, бер алар гынамы? Баязит агай, хәтта Нәгыймә апа үзе дә яшьләрнең шатлыгын уртаклашырга әзер иде бу сәгатьтә. Шәрәфне ашка кыстадылар. Егет риза булды. Миңа балалар, диде Баязит агай, барысы да утырып беткәч. Шушы бәрәкәтле табын алдында сезне котлап сүз әйтергә кирәк. Күптән, бик күптән хыялланган идем мин, кызым, шушы көнне, зур хезмәт юлына аяк басу көнеңне күрсәм иде дип. Кыскасы, мин сезгә балалар, шул зур хезмәттә хәерле юл телим. Хәерле һәм кыска юл, дип өстәде Шәрәф. Баязит агай гаҗәпләнде. Ни өчен кыска юл? Мин аңламадым сине, Шәрәф. Җавапны Шәрәф өчен Нәгыймә апа бирде. Тизрәк әйләнеп кайтсын диюе инде. Тизрәк әйләнеп кайтсын? Ни дип ашыктырырга булдың әле син, әнисе? Барып җитмәс борын кайту турында уйлыйсыз. Ана күңеле түзмәде. Барысы да синең кебек таш йөрәк түгел. Юк инде, балалар, сез мине гафу итегез. Мин үз тормышымны башланмас борын очланган кыска юлдан атлап китмәс идем. Шәрәф сөйләшүләрнең булай тирәнгә китә баруын күреп борчылды. Сез мине аңлап җиткермәдегез ахры, Баязит абзый. Әткәй, кыска юл дип Шәрәф минем тизрәк әйләнеп кайтуымны әйтә. Шулаймы ни? Алайса командировкага баруың икән бу синең. Түгел, эшкә. Ләкин вакытлы эшкә. Без шулай сөйләштек. Сөйләштегез? Кем белән? Шәрәф белән. Шәрәф әле менә шушы сәгатьләрдә генә Әминә бүлмәсендә туган уртак фикерне сөйләп биреп, әти кешене тынычландырмакчы булды. Баязит абзый, эш булай тора. Шәһәрдә калу планыбыз барып чыкмады безнең. Мин бик тырышкан идем дә. Шәрәф Әминәгә карады. Янәсе, сөйләп бирәм бит хәзер нинди юләрлек эшләп ташлавыңны. Аннары, юк, без андыйлардан түгел дигән сыман, сүзен барып чыкмады дип дәвам итте. Мине җибәрмиләр, Баязит абзый. Син биредә кирәк диләр. Шәрәфнең сүзләре Саттаровка ошамады. Бу бер кадәр лаф ору төсле яңгырады. Бәлки яшьләр өчен табигый хәлдер. Һәр хәлдә Баязит агай Шәрәфнең эшкә башламас борын кирәкле кешегә әйләнеп китүенә мыек астан елмаеп карады. Шуннан соң инде без Әминә белән бер фикергә килдек, диде Шәрәф сүзен түгәрәкләп. Ул билгеләнгән авылына бара бирсен, бераз эшләсен. Аннары күз күрер. Ничек инде? Күз күрер. Киредән Казанга кайтыр. Ничек дисезме? Анысын инде Баязит абзый, мин үзем рәтләрмен. Сез тыныч булыгыз. Тынычлыгын җуя барган Саттаров әле һаман да булса мондый тамашага ышанмыйча кызына карады. Шулаймы, кызым? Әтисен яхшы белгән, күңелендәгесен күз карашыннан укып өйрәнгән Әминә берничек тә җавап бирә алмый торды. Шулай булмыйча, хәзер бөтен дөнья шулай эшли, диде бу сөйләшүләрне игътибар белән тыңлап утырган Нәгыймә апа. Саттаровның кашлары җимерелде. Чырае сытылды.
Алдагы көннәр идеалы итеп үстергән кызын мондый эшкә сәләтле булыр дип уена да китерми иде ул. Димәк, ялгышкан. Ул гына да түгел, башкалар да, барысыннан да битәр, кызының остазы профессор Кулахметов та ялгышкан. Бу уйлары Саттаровны ярсытты да, үркетте дә. Үркүе шуннан иде. Әминәнең мондый саксыз адымында хәвефле бер җинаять яралгысы ятуын күрде. Әгәр аның кичә югары мәктәп тәмамлап, врач исемен алган кызы хезмәт юлының беренче адымын алдап башлый икән, кая илтер аны мондый юл? Кешеләрнең сәламәт, бәхетле яшәүләре өчен җаваплы врач исемен алган берәүгә хезмәт постында кичкенә генә, гөнаһсыз кебек кенә күренгән алдау да рөхсәт ителәме? Шуны аңлап башлыймы Әминә үз юлын? Әллә инде әнә әнисе әйткәнчә, бөтен дөнья шулай эшләгәнгә күрә, ул да шулай эшлиме? Бәлки монысы да Әминәнең яшьлегеннән, тәҗрибәсезлегеннәндер. Бәлки бу яшьлек ялгышын төзәтү соң түгелдер әле. Юлга чыгылмаган, адым атланылмаган бит. Утны вакытында сүндермәсәң, янгынга әйләнгән кебек, Әминәнең бу ялгыш адымында тирәнгә алып кермәс борын төзәтергә кирәктер. Шәһәрдә эшкә калып булмады дисең икән алайса? Саттаров бу сорауны үзен ярсыткан уйларын сиздермәс өчен бирде. Шәрәф ялт итеп Әминәгә карады. Яле, нинди җавап бирерсең икән, кызый? Шулай туры килде инде, әткәй, диде Әминә туры җаваптан качарга теләп. Нишләпсең син, Шәрәф, кайгыртмадың? Диде Баязит агай Шәрәфкә таба борылып. Үзеңә урын җайлый алгансың ич. Дуслык шулай буламы ни? Нәкъ менә шуны көткән дә иде Шәрәф. Эх, Баязит абзый, кайгыртмаган кая инде ул? Менә дигән урын рәтләгән идем, дип, эшнең ничек булуын сөйли башласа да, Әминәне күндереп булмады дип бу юлы да дөресен әйтергә уңайсызланып, соңга калганбыз, эш узган, приказ бирелгән, диде. Күр син аларны, бер ялгышлыктан икенчесенә сикерәләр. Юк, әле соңга калынмаган. Приказдамыни эш. Приказ кушып та йөрәгең кушмаса бер нәрсә эшли алмыйсың. Ә моны төзәтү ансат. Йөрәкне түгел, әлбәттә. Приказны. Моны бары ул гына, әйе, бары ул гына төзәтә ала. Булай булгач, бу эшкә минем үземә катнашырга туры килә инде. Югыйсә чынлап та соңга калырсыз. Әтисенең холкын яхшы белгән Әминәгә бу сүзләр артында икенче мәгънә яшеренгәне көн кебек ачык иде. Бәхәсне үз акылы белән үлчәп утырган Нәгыймә апа исә иренең сүзләрен туры мәгънәсендә аңлап, чын күңелдән хуплады. Үзең катыш, үзең сиңа әйтәм. Шәрәф тә Баязит агайның тел төбен абайламыйча ялгышып ташлады. Әйе, Баязит абзый, сез катнашсагыз, чынлап та эшләр төзәлер иде. Саттаров алдындагы чына ягын этәреп куйгач та урыныннан торды һәм күрше бүлмәгә узды. Табын вакытлы чатынып калды. Барысы да Баязит агайның чыгуын көтте. Бүлмә ягыннан аның сүзләре аңлашылырлык булмаса да, телефоннан сөйләшкән тавышы ишетелгәләп торды. Ниһаять бүлмә ишеге ачылды. Саттаров чыкты. Мин кызым Степан Гаврилович белән сөйләштем, диде Саттаров, министр урынбасарының фамилиясын атап. Ул да булай булгач, синең шәһәрдә калуыңны мәслихәт күрә. Әминә аптырап калды. Ничек килеп чыкты әле бу? Ни өчен ул да, әллә әтисе дә аның шәһәрдә калуы ягындамы? Аннары
Бу турыда ул берәүгә дә бер сүз әйтмәде бит әле. Әгәр шулай икән, ни дип аның ирке белән шаяралар? Кызның ачулары кузгалды. Һәм бу ачу кузгалган вакытта кискен сүз әйтәсе килде аның. Бик кискен сүз. Әткәй, минем путевка кулда инде. Юк, моны әйтергә теләмәгән иде Әминә. Шәрәфкә дә сәер ишетелде Әминәнең бу дәлиле. Путевкадамы ни эш? Путевкадамы ни эш, дип кушылганда итте Саттаров. Путевканы аны кире кайтару бик ансат. Ялгыш юлдан кайту гына ансат түгел. Мин дә шуны әйтәм. Авылга бер кирип шумсаң котылырсың аннары, диде Шәрәф. Саттаровның эчке ачуы тышка бәреп чыкты. Юк, егет. Мин аны әйтмим. Мин сезнең халыкка хезмәт итү юлындагы беренче адымыгызның алдау белән башланмавын телим. Шул турыда әйтмәкче идем мин сезгә. Баязит Саттаровның яшьлеге авылда узды. Кәримулла хәлфә Октябрь революциясенә кадәр Гөмбәле авылы мәдрәсәсендә балалар укыткач, кечкенә Баязитның да әлифби тотып, ата-баба укып, ак-караны тануы әтисе мәдрәсәсеннән башланды. Ләкин хәлфә малае ничаклы гына хәлфә малае булмасын, бер вакытта да үз эшләреннән өстен кылана алмады. Моны иң әвәле әти кеше Кәримулла хәлфә үзе шулай теләде. 30лап бала арасында айкала тирбәлә лыбыр-лыбыр сабак ятлап утырган Баязитка карата ул хәтта таләпчәнрәк тә булды. Бу аның бар эштә дә гаделлек кирәк дигән үзгәрмәс законы иде. Йөрәгендә әтисенә саф балалык мәхәббәте саклаган. Үсеп җиткәч кем буласың соравына әти кебек хәлфә булам дип җавап кайтарырга яраткан кечкенә Баязитка әтисеннән күчкән гүзәл сыйфатларның берсе шул гаделлек булды. Яшүсмернең бу әйбәт холкы үзе белән бергә үсте, бергә чыныкты. Ә инде мөстәкыйльлеккә чыгып, үз көнен үзе күрә башлагач, бердән-бер тормыш кагыйдәсенә әйләнде. Дөрес. Үз башына көн күрү бик үк җиңел булмады аңа. Укып, әтисе кебек хәлфә булу хыялы тамак кайгысына абына торды. Аннары заманы үзгәреп китте. Әтисе тырышмады түгел, тырышты. Улының гөл кебек ачыла барган сәләтен күргән әти хәлфә аңа белем бирүне һәфтияк, тәвҗид укыту белән генә чикләмичә, мәдрәсәдән тыш сәгатьләрендә рус әлифбасында өйрәтте. Бала үсә төшеп Пушкинның алтын әтәчен Тукай тәрҗемәсендә генә укып калмыйча, оригиналыннан да сукалый башлагач, әти кеше кечкенә Баязитны Гөмбәледән 7 чакрымдагы Сираж Приходский училищесына урнаштырды. Баязит агай әтисенең ул еллардагы "Сиңа, улым, мулла булып бәлеш ялмап корсак үстерәсе түгел. Киләчәктә халыкка файдалы эш күрсәтергә тырыш. Онытма, тырышкан табар, ташка кадак кагар. Киләчәк сезнең кулда хәзер" дигән нәсихәтен әле дә хәтереннән чыгармый. Октябрь революциясын 19 яшендә каршылаган Баязит үзе ише бик күп замандашлары белән яңа тормыш дулкыннары эченә кирип шумды. Романтикага бай гаҗәеп көннәр иде бу. Буржуйка исеме белән дан алган тимер мич җылысына туймыйча, ачлы-туклы килеш яңа тормыш корып йөргән көннәр. Ул көннәрдә комсомолец Баязит Акбур склады булган сарайны клуб ясауда катнашты. Стеналарына "Яшәсен хөррият, бетсен капитал" лозунгларын язышты. Кызыл шәрык исемендәге бу клуб шул елларда яңа йолдызлардай кабынып торган культура учакларының берсенә әйләнде. Шушы клуб сәхнәсендә Баязитлар, Якуплар, Гарифәләр битләренә грим ягып, кулларына агач мылтык тотып, "Канлы көннәр" пьесасындагы революциядә катнаштылар. Аннары
Явыз дошман Кызыл Шәрих сәхнәсендә уйналган пьесада гына булмыйча, Идел буйларына якынлаша башлагач, винтовка тотып гражданнар сугышында да катнаштылар. Сугыш гөрелтесе ераклашып, илнең җимерек хуҗалыгын торгызу көннәрендә коммунист Баязит Саттаров туган авылына әйләнеп кайтып, әтисе укыткан мәдрәсәне мәктәп һәм ликбез ясап, көндез балаларга, ә кичен зурларга белем бирде. Мәгърифәт юлында чәче агарып картайган Кәримулла хәлфә, улы Баязитның халыкка хезмәтен күреп, гомерендә булмаганча куанды. Рәхмәт, улым. 100 яшә. Ышанычымны акладың. Инде үлсәм дә үкенмим. Үз балаларыңның да игелеген күрергә язсын дигән иде аңа ул елларда карт атасы һәм беренче хәлфәсе. Соңга таба еллар узып, өйләнеп тормыш коргач, Баязит Саттаров әтисе тәрбиясеннән алганны үз семьясына күчерде. Әтисе васыять иткәнчә, балаларының игелеген күрүне якты киләчәк итеп билгеләде. Шундый киләчәкне күрү хыялы белән яшәде. Икенче көнне Әминә кая барасын әйтмичә чыгып китте. Кичәге күңелсез бәхәстән әле дә булса айнып җитмәгән иде ул. Бөтен дөньясына ачуы килде. Әтисенә, әтисе белән телефонда сөйләшкән Степан Гавриловичка, бигрәк тә Шәрәфкә. Әминә җәяү барды. Ленин бакчасын үтте. Яраткан Ленин урамына күтәрелде. Биредән чаттагы газета киоскысы яныннан ерактагы Идел аръягындагы Аслан таулары күренә. Ул таулар Әминәгә узган көннәрне, институтта укый башлауның беренче көннәрен хәтерләтте. Ул елларда алар, яңа студентлар, институтлары белән Аслан колхозына бәрәңге уңышын җыешырга килгән иделәр. Кемнәр бар иде соң әле? Ул, Шәрәф, Суфия, исенә төште. Хәбиб исемле бер студент та бар иде бит әле. Шундый юаш, шундый әйбәт күңелле егет иде үзе. Кайда икән ул егет хәзер? Әминәнең Аслан таулары уяткан уйлары озак дәвам итә алмады. Ул кичегүдән куркып, уңга таба борылды да Кремль ягына карап китте. Менә ул Кауи Нәҗми урамын узды. Һәм нәкъ шул чагында күзләренә шанырга шанмаска да белмичә аптырап калды. Ул түгелме соң бу? Әйе, ул. Шәрәф бит. Пальтодан, эшләпәдән янындагысы кем соң? Әминәгә уңайсыз булып китте. Юк, бу көнләшү түгел иде. Бу барыннан да бигрәк гаҗәпләнүгә охшаш бер тойгы иде. Чөнки Әминә Шәрәф янындагы кызны институтта яман аты чыга башлаган берәүгә охшатты. Әллә ялгыша инде? Әминә күзләрен күтәреп тагы бер кат тегеләр килгән якка караган иде. Нәкъ шул минутта алар пассажга кирип югалдылар. Әлбәттә ялгышты Әминә. Охшаган гынадыр. Юк, Шәрәф булмаска тиеш. Һәм бу мөмкин дә түгел. Әгәр Шәрәф булса... Шулай уйлап, Әминә пассаж ишеге янына килеп җитте. Һәм бу кадәр Шәрәфкә охшаган кешене тагы бер күрү өчен үзе дә эшкә кирип китте. Биредә дөнья тулы магазин тулы халык иде. Бер нәрсәдән хәбәре булмаган төсле, Әминә бер магазиннан икенчесенә, икенчесеннән өченчесенә кирип чыкса да, баягыларны очрата алмады. Әйе, шулай күренгән генә икән. Ярый әле моны ул үзе генә белә. Әминә үз хәленнән көлә-көлә урамга чыкты. Ялгыштың син, Әминә, ялгыштың дигән төсле булды аңа яңа туган бер уе. Әйе, Әминә ялгышты. Күргән кешесе чынлап та Шәрәф, янындагысы нәкъ Әминә уйлаган кыз. Булачак теш врачы Суфия иде.
Әминә Шәрәфне ерактан күргән кебек, Шәрәф тә Әминәне күреп алды. Бик көтте бу очрашу егетне. Ләкин егет Әминәгә караганда үткен күзле генә түгел, тәҗрибәлерәк тә булып чыкты. Ул Әминәне күрүгә каушап, югалып калмады. Киресенчә, мондай очрашуның яхшыга илтмәвен җәһәт чамалап, янындагы Суфияны култыклап алды да пассаждагы хуҗалык әйберләре магазинына кирип китте. Шулай итеп, Әминә аларны мулины җипләре, трикотаж күлмәкләр, капрон оеклар тирәсендә кайнаучылар арасыннан эзләп йөргәндә, алар Кирагаз, савыт-саба тулы хуҗалык магазинында иделәр. Әминә сәламәтлек саклау министрлыгына килде. Баскычтан икенче катка күтәрелеп, сулдагы бүлмәгә керде. Кечкенә якты бүлмә министр урынбасары секретарының кабинеты иде. Әминә керүгә телефон аппаратларының кайсысыдыр шалтырады. Секретарь хатын трубканы алган арада Әминәнең керүен күрми калды. Секретарьның телефон трубкасын ничек җәһәт алуыннан, сөйләшүеннән, кыскасы, бүлмәдәге киеренкелектән Әминә бу минутларда барысының да ниндидер җитди бер эш белән мәшгуль булуын абайлады. Әллә чыгып торыргамы икән дип тә уйлаган иде ул. Ләкин нәкъ шул вакытта секретарьның сүзләре аны ихтыярсыздан туктатты. Соңгы телеграммада мәрхүмнең гәүдәсе район больницасына китерелүе турында әйтелә, дип аңлатты секретарь. Һәм трубканы урынына куйгач, түрдәге зур ишеккә таба атлаганда Әминәне күрде. «Миңа замминистр кирәк иде», диде Әминә. «Ул хәзер берәүне дә кабул итми. Сез аңа минем Саттарова икәнлегемне әйтегез. Аннары бу минем өчен хәл иткеч мәсьәлә», диде Әминә җитди булырга тырышып. «Саттарова дидегезме?» «Саттарова. Әминә Баязитовна Саттарова». Секретарь хатын зур ишекне ачып эчкә керде һәм озак тормыйча борылып та чыкты. Аның чырае баягыдан җитдиләшә төшкән иде. Ул башы белән кабинетка ымлады. «Кирегез». Әминә булдыра алганча үзен кыю тотарга тырышып ишеккә таба атлады. Бу тәрәзәләренә алсу ефәк пәрдәләр корылган, идәненә затлы паласлар җәелгән, стена буена кыйммәтле урындыклар тезелгән, бик җыйнак, якты һәм зур кабинет иде. Уңда язу өстәле. Язу өстәленнән бирерәк сул почмакта куе яфраклы фикус агачы. Пөхтәлек һәм тынлык. Шул тынлыкны тагы да көчәйткән төсле әкрен йөргән стена сәгатенең тавышы. Кабинеттагы эш өстәле янында мәһабәт буйлы, каралҗым чал сакаллы, калын куе кашлы, арыганлыгы да, борчылуы да йөзенә чыккан 55-60 яшьләрдәге бер кеше утыра. Ул җиңелчә кул хәрәкәте белән Әминәгә урын күрсәтте. «Утырыгыз». Әминәгә авыз ачып сүз башларга туры килмәде. Өстәлдәге телефон аппараты шалтырады. Министр урынбасары трубканы алды. «Тыңлыйм». Бу Баязит Саттаровның иске дусты, күренекле терапевт һәм карт коммунист Степан Гаврилович Уфимцев иде. Степан Гавриловичның телефонда сөйләшүе кыска булды. Хөкүмәт комиссиясе членнары самолетта очтылар. Министр үзе дә алар белән. Аннары ул трубканы куеп, яңадан Әминәгә эндәште. «Тыңлыйм сезне. Кичә минем әти сезгә шалтыраткан икән. Менә шул мәсьәлә буенча килдем, Степан Гаврилович». Уфимцевның куе кашлары җыерылды. Нәрсә дип бу кыз бер хәл ителгән эш артыннан килгән тагы? Башка эше юкмы әллә? Җитмәсә шушындый чакта. Министр урынбасарының бу уйларын Әминә аның йөзеннән күреп өлгерде. Шуңа да ул, аны урынсызга ярсытмас өчен, үзенең нигә килүен сөйләп бирергә ашыкты. «Әткәй белән аңлашмау килеп чыккан. Мин моны соңыннан гына белдем. Аның сездән мине шәһәрдә калдыруны соравын ишеткәч, мин бик борчылдым». Уфимцев ачулангандай итеп Әминәгә карады. «Шаяралармы әллә булар?» «Әйе,
Мин сезгә шуны әйтергә килдем, Степан Гаврилович. Әминәнең тавышы кискенләшә төште. Әткәй сезгә ничек аңлаткандыр, белмим, ләкин авылга эшкә барудан минем баш тартканым юк. Үзегез уйлап карагыз. Уйлап карау өчен, диде Уфимцев шундый ук кискенлек белән кызны бүлеп. Башта хәлне аңларга кирәк. Сез, хөрмәтлем, нәрсәнедер ачык итеп турыдан-туры әйтергә базмыйсыз бугай. Миңа әтиегез сезнең авылга баруыгызны башкачарак аңлатты. Әгәр бу чынлап та шулай икән, Әминә кызарды. Карт докторның күзләре моны тиз күрде. Гаебен сизә, дип уйлады ул. Әминә дә нәкъ доктор уйлаганча гаебен кичерүне сораган ялварулы карашын Степан Гавриловичка төбәп нәрсәнедер әйтмәкче булган иде, тагы бүленеп калды. Тормышта дөрестлек белән яшәргә кирәк, хөрмәтлем, диде карт доктор. Тавышы ачулы да, кисәтүле дә яңгырады аның. Безнең профессия кешеләренә дөрестлек белән бергә тагы фидакарлык та кирәк. Уфимцев урыныннан торды. Менә мин сиңа вакыт бирәм. Шул әйткәннәрнең мәгънәсен уйлый тор әле син, кызый, дигән сыман, өстәл артыннан чыгып тәрәзәгә килде. Уйга чумган сыман тышка карап торды. Ләкин ул бер нәрсә дә уйламый иде. Фидакарлык турында әйтеп тә, хәзер инде шуңа үрнәккә китерәчәк кешенең тетрәткеч фаҗигасы исенә төште аның. Шул урыннан күтәрде аны. Сез доктор Леонид Борисович Скворцовны белә идегезме? Бу соравын Уфимцев шулай ук тәрәзәдән карап торганы хәлендә бирде. Әминә сагайды. Нишләп белмәсен икән ул аны, атаклы карт докторны? Ул аның консультацияләрендә дә булганы бар. Нишләп әле Уфимцев аның турында белә идегезме дип узган заман белән сорый. Кичә ул, дип дәвам итте Уфимцев, тулгак газабы белән җәфа чигүче анага ярдәм күрсәтү өчен ерак авылга самолетта очып киткән иде. Бүген аның үлүе турында хәбәр килде. Әминә шаккатты. Телсез калды. Яше бугазына тыгылды. Аннары эчке сызлануы тышка бәреп чыкты. Ни өчен аңа шундый мәшәкатьле юлга чыгарга кирәк булган? Карт иде бит ул мондый сәяхәт өчен. Әйе, карт иде ул мондый сәяхәт өчен. Карт иде. Уфимцев Әминәнең фикерен кабатлый, кире үз урынына килеп утырды. Утырды да күтәрелеп кызга карады. Һәм бик ачынулы итеп әйтте. Ни өчен дисезме? Шуның өчен, хөрмәтлем. Кайбер яшь иптәшләргә шундый сәяхәтне тәкъдим иткәндә, нәкъ менә сез әйткәнчә, мондый юлны мәшәкатьле дип карыйлар. Степан Гавриловичның сүзләре ярага сибелгән тоздай әрнетеп алды. Степан Гаврилович, кайбер яшь иптәшләр бәлки шулай эшли торганнардыр. Ләкин мин сездән мине андыйлар рәтенә кертмәвегезне сорар идем. Ышаныгыз, мин... Әминә сүзен әйтеп бетерә алмады. Яшь буданы. Карт докторның чырае яктыргандай булды. Мин ышанам сезгә, диде ул бер кадәр йомшара төшкән тавыш белән. Дөресен әйтим инде алайса, хөрмәтлем. Кичә телефоннан әтиегезне тыңлау җиңел булмады миңа. Саттаровның шушындый кисения барышнясы булыр дип ышанасым килмәгән иде. Ялгышмаганмын икән. Степан Гаврилович шуша әйткәннәрдән барысы да аңлашылуын һәм артык әйтәсе сүз калмавын аңлаткан сыман кулын сузды. Хәерле юл телим сезгә, яшь дустым. Бая Шәрәф Әминәне күреп калгач, аның министрлыкка баруында шиге булмаса да, нинди теләк белән баруын уена да китермәде. Янында Суфия булгач,
Әминәгә күренергә теләмәде ул. Бу аның Әминә каршында үз репутациясенә кичкенә генә дә тап төшермәскә тырышуыннан иде. Чөнки Суфия белән бергә йөргән теге я бу егет хакында ялгыш фикергә килү кыен булмавын ул үзе дә аңлый иде. Аннары ул Суфияны очратырмын дип уена да китермәде. Дөрес, Суфия Шәрәфнең иске танышы. Шәрәфнең Суфиялар бүлмәсенә кергәләгәне дә бар. Андый-мондый зурга киткән эшләре булмаса да, башларына әйләндереп, тәннәрне дерелдәткән тойгылар арасында калган минутлары булмады түгел. Булды аларның. Ләкин мондый минутларда да, ничаклы читен булса да, егет кыз тозак кырмагае дип уйлап, дөресрәге шүрләп, сагайды. Һәм ялкынлы дәртенә бик алай йөгәнсезләнергә ирек бирмәде. Әгәр Шәрәф чынлап та кыз күңелендәгене күрә белсә, аның бу матур егетне нәкъ ул уйлаганча тозакка эләктерү хыялында йөрүен сизсә, әлбәттә шул ук минутында итәк җиңен җыештырган булыр иде. Пассажга кереп качкан чагында Шәрәф ялгыш фикер тудырачак бу очрашудан котылуына баладай куанса, шул ук вакытта Әминә күреп калмады микән дип хәүефләнде дә. Курыкканга куш диләр бит. Кара әле, Шәрәф, ни өчен син мине тимер томыр арасына алып кердең? Диде Суфия. Шәрәф шаярган булды. Дөньяда капрон белән нейлоннан башка примус, чәйнек кебек тормыш атрибутлары да бар бит әле, кызкай. Суфия үзенә хас чая усаллык белән төрттереп әйтте. Тормыш кырырга чамалыйсыңмы әллә? Яшәгәч, анысы да кирәк аның. Шәрәф өйләнә дигәч тә ышанмаган идем. Дөрес икән алайса. Кем әйтте? Сүз иясе белән йөрми. Үзең уйлап чыгаргансыңдыр әле. Гаеп эш түгел лә ул чаклы, диде Суфия Шәрәфнең бәхәсләшүен хупламыйча. Шәһәрдә калу өчен шундый тормыш кору кирәк бит ул кайберәүләргә. Шәрәф ялганы ачылган кешедәй кызарды. Нәрсә такылды бу тел бистәсе? Кем сүзен сөйли бу? Суфия оста артисткадай ясалма хахылдады. Ник кызардың? Шәрәф Әминә турындагы планнарын берәүгә дә белдерергә ашыкмады. Белмичәрәк торулар яхшы. Югыйсә соңы күңелсез килеп чыкканда кыен була ул. Исәп-хисабың син көткәнне бирмәсә, бәясе төшкән мал булып калуыңны көт тә тор. Шәрәф өмет иткән эшләр нәкъ ул теләгәнчә үрелеп бара дип йөргәндә, шундый сүзләрне ишет имеш. Кемнән диген? Суфиядан. Суфия каян белгән? Кем сөйләгән аңа? Шуның ише уйдырмаларга ачу килүдән дә кызарасың аны, диде Шәрәф Суфия көлеп туктагач. Ачуың килә? Кемгә? Уйдырма сөйләп йөрүчеләргә. Уйдырма? Әминәне шәһәрдә калдыру өчен тырышмагансыңмы ни? Тапкан сүз. Әгәр теләсәң, мин синең өчен дә тырыша алам, дигән булды Шәрәф. Суфия эләктереп алды. Честное слово диген. Шәрәф чырайын сытты. Честное слово. Миңа хәзер ашыгырга кирәк. Алар урамга чыктылар. Шәрәф ашыгыч эшем бар дигән булып, Суфияның кулын кысты да Бауман урамына таба төшеп китте. Шәрәфкә Әминәне күрергә кирәк иде. Ул Бауман урамына төшкәч, уңга борылды. Чернышевский чатына җитеп өскә күтәрелде һәм яңадан Ленин урамына килеп чыкты. Бу урамда ул Әминәнең кайтуын сагалап, Кремль капкасына таба китте. Исәбе дөрес чыкты егетнең. Шәрәф шәһәр советы бинасына якынлашканда, Әминә үзе күренде. Әминәгә яңадан элекке шатлыгы кайтты. Әйтерсең ул таудай басып торган кайгыларыннан бушап, җиңеләеп калды. Аның менә хәзер кайтышлый, әле килеп җитмәс борын ук Шәрәфне күреп елмаюыннан гына да кичәге күңелсез көн онытылганлыгы күренеп тора иде. Дуслар бер-берсе янына җитеп туктадылар. Шәрәф, бая син пассаж тирәсендә йөрмәдеңме? Шәрәф күзләрен зур ачып гаҗәпләнгән булды. Нинди пассаж?
Миңа ни калган анда? Әминә елмайды. Ялгыш күргәнмен алайса. Кем белән күргәнемне дә әйтсәм. Шәрәф сүзне икенчегә борырга ашыкты. Кайдан киләсең? Уфимцев яныннан. Уфимцевтан? Әйе, гаҗәпмени? Нәрсә дисең, Уфимцев? Нәрсә дисең? Китәргә. Ничек инде? Китәргә. Ничек китәләр? Поезга утырырга да китәргә. Мин аңламыйм сине, Әминә, диде Шәрәф. Егетнең тавышында бу юлы чын-чынлап ачу да, борчылу да ишетелде. Син нәрсә? Мине генә түгел, әтиеңне дә подводить итәргә булдыңмыни? Ялгышасың. Мин әтине подводить итмәс өчен шулай эшләргә булдым. Шәрәфкә ярый суык кадады бу. Ләкин ул моны сиздермәс өчен Әминәнең сүзләрен колагына да элмәде. Всё же әти кеше. Без алар каршында җаваплы. Мин кушканча эшләмәгәнсең икән. Әтиең кушканча эшләргә кирәк иде. Мин уҗданым кушканча эшләдем. Шалтырауык сүзләр. Әминә гарләнеп кызарды. Ошамыймыни? Миңа синең кире агымга эләккән йомычкадай бер булай, бер тегеләй чайкалуың ошамый, диде Шәрәф. Син авылга баруның ничаклы мәшәкатьле икәнен аз гына булса да күз алдыңа китерәсеңме? Әминә Уфимцев кабинетында ишеткән фаҗиганы хәтерләде. Ишеттеңме? Доктор Скворцов үлгән. Ничек? Кайда, кайчан? Авылга барганда, кичә. Шәрәф бердән Әминәгә таба борылды. Менә күрдеңме инде хәзер? Нәрсәне күрдеңме? Авылга баруның нәрсә икәнен? Соң бит ул карт кеше. Тем более, карт кеше дә булгач, яшисен яшәгән дигән сүз. Ә безгә синең белән яшәргә кирәк әле. Әминә шак катты. Ялгыш ишетмиме ул бу сүзләрне? Әллә ничек дурфа да, ямьсез дә ишетелде аңа бу сүзләр. Алай гына да түгел. Ничектер Шәрәф үзе дә ямьсезләнеп китте. Шәрәф ялгышын шундук сизде. Алай итәргә кирәкмәгән икән. Гафу ит, Әминә, минем бер дә эгоист буласым килми. Дус булгач, бергә булырга кирәк иде. Мин үзем авылга, синең янга барырга бер дә каршы түгел. Тик син онытма, мин рентгенолог бит. Сез терапевтларга кайда да эшләп була. Ә миңа көтәргә кушалар. Ну что ж, киләчәк күрсәтер әле. Сабыр төбе сары алтын дия торган иде әти мәрхүм. Әминә тагы ачылды. Тагы элеккеге елмаюы кайтты аның йөзенә. Әле генә ямьсез күренә башлаган Шәрәф юкка чыкты. Әткәйгә дә шулай аңлатасы калган, диде Әминә. Әтиләр безне һәр вакытта да аңларлар. Тик үзебез генә бер-беребезне аңлый белик, диде Шәрәф. Алар яңадан дусларча атлап киттеләр. Танышып өлгермәс борын, талашып өлгерәбезме икән әллә дип уйлаган идем югыйсә, дип шаяртып барды Шәрәф. Китәсе көннең сәгатьләре якынлашты. Әминә көн буе юлга әзерләнде. Ул барасы поездның уртасында китәсе булгач, вакыт иркен иде. Берәү дә кабаланмады, янмады, пешмәде дигәндәй, барысы үз агымы белән акты. Әминә гел әнисе янында булды. Гел аңа булышты. Булышкан арада үзенең таныш булмаган авыл җирендә ничек яшәячәге, эшләячәге турында уйлап кайгырды. Моңарчы ул бу хакта уена да китермәгән икән. Китү сәгатьләре якынлашкан саен эчке кайгысы арта барды аның. Бәлки, бу беренче кат юлга чыкканда була торган табигый бер кичерештер. Ничек кенә булмасын, Әминә үзенең эчке кайгысын берәүгә дә, бигрәк тә әнисенә сиздермәскә тырышты. Менә кайчан якын дус кирәк икән ул. Я, түзәр әле.
Зур тормыш юлын башлаганда алай икеләнүләр мәгънәсез. Тәвәккәл була белергә дә кирәк. Шәрәф тә бит әнә сабыр төбе сары алтын ди. Дуслык башлана гына бит әле. Шуларны исенә төшерүенә Әминәгә җиңел булып китә. Ышанычы арта. Ишектәге кыңгырау шалтырады. Әминәнең уйлары бүленде. Шәрәф бу. Әтисе бер вакытта да булай шалтыратмый аның. Әлбәттә Шәрәф. Әминә йөгереп барып ишекне ачты. «Можнамы?» диде елмайып басып торган Суфия. Әминә Суфияны дус итмәсә дә, таныш кыз булганга шитләтмәде дә. Алар бер курста укыдылар. Тик Суфия дәүләт имтиханнарын тапшыра алмыйча тагы бер елга утырып калды. Бу уңайдан студентлар арасында ике хәбәр йөрде. Янәсе, Суфия быелгы чыгарылышның күбесе ерак авылларга җибәреләчәген белеп ала да, Юрий провалить итә. Икенчесе, имеш провалить иткән фән укытучысы белән Суфия арасында йөрәккә бәйләнешле серләр бар. Беренче хәбәр чынмы, ялганмы? Ялган булса, кем тараткан? Белүе читен иде. Әмма икенче хәбәргә килгәндә, аны Суфия үзе тараткан дигән өченче хәбәрдә йөри иде. Суфия ишектән керә-керүенә Әминәне кочаклап алды. «Әминүк, китәсең дәмени җаным, безне калдырып? Китми икән, калдырганнар икән дип ишеткән идем бит әле мин». Әминә буларны беренче ишеткән төсле гаҗәпләнде. Шулаймы ни? Ике кыз сөйләшә-сөйләшә эчкә уздылар. Аның ише икән-микәннәргә колак салыр булсаң, кем нәрсә сөйләмәс? Суфия моны үз бакчасына ыргытылган таш түгелме дип шикләнде. Ләкин ул шиген яшерер өчен Әминә белән килешкән булды. Әйтмә дә инде. Мин бит әле бу хәбәрне ишеткәч, телефон аркылы тәбрик итмәкче идем үзеңне. Бу юлы Әминә чын-чынлап гаҗәпләнде. Тәбрик итмәкче идең? Ярар инде. Ялган хәбәр дисең икән, кирәге юк. Җенем сими шул ялганны. Табышмак булдың билләһи. Табышмак түгел, ишеткәнемне әйтәм. Сине авылга китмәс өчен Шәрәфкә чыгарга булган икән дә, министр ишегезне бузып куйган дип сөйлиләр. Шул дөресме? Әминә кызарды. Кем сөйли? Сүз иясе белән йөрми шул, җаным. Әгәр дә Әминә бу сүзләрнең иясе менә хәзер каршында утыручының үзе икәнен белсә, шул минутында ук түбәләп чыгарыр иде. Ниндидер явыз телләрнең гайбәт таратырга маташулары борчыды аны. Чөнки дөньяда гайбәттән дә хәвефле, гайбәттән дә көчле агуның булмавын Әминә яхшы белә иде. Кайсы ятсызы тарата торгандыр шундый ялганны? Ишеткән бер ялган иясен эзли китсәң, дип Суфия сүзне икенчегә борырга ашыкты. Әминәнең ялганчының кем булуын тәфтишли башлавыннан шүрләде. Шулай була калганда, бер ялганнан икенчесенә бата-бата фаш ителүеңне көттә тур. Кеше күңеле гаҗәп бит ул. Тормыш тәҗрибәң аз булып, башыңа төшеп башмакчы булып күрмәгәч, авызың пешеп өреп эчмәгәч, ялтыраган бар нәрсәне алтын дип белгәч, гади генә күренгән хәлләр каршында башыңны җуеп, ярдәмсез калган чагыңда була синең. Мондый чакта син каршыңда гаҗәп оста рияланып, сиңа игелек теләп, кайгыңны уртаклашып, синең белән бергә янып, бергә көеп утырган кешенең буларның барысында бары тик бер генә теләктән, сине батыру теләгеннән чыгып юхалануын белмисең дә, сизмисең дә, уеңа да китермисең. Бу ясалма гаделлек битлеге артына яшеренгән мәкерлек. Әминәнең мондый мәкерлекне танырлык үткен күзләре, сизәрлек сизгерлеге җитеп бетми икән, нишләмәк кирәк? Яшь бит әле ул. Кемнең кемлеген белү өчен аның белән аз дигәндә бер пот тоз ашарга куша китап. Баязит агай кайтты. Әминә әтисен каршылады.
Суфия ялгызы калган арада күзе почмактагы көзгегә төште. Сискәнеп китте ул. Әйтерсең, башындагы яшерен уйларын шыпырт кына икенче берәү карап тора. Баязит агай кулындагы төргәкләрен Әминәгә сузды. Мәле кызым, чемоданыңның бер почмагына салып куй әле шушыларны. Суфия китәргә җыенды. Аны ашка калырга кыстадылар. Ләкин ул вакыты юклыгын, бары тик саубуллашып чыгу өчен генә керүен ышандырырлык итеп әйтә алгач, юлын бүлмәделәр. Суфия урамга чыккач 5-10 адым китмәгәндер, Шәрәфне очратты. Егет кулына магазиннардагыча төрелгән тартма тоткан иде. Шәрәф, бүләк кемгә? Дип каршылады аны Суфия. Егет шак кына кызарды. Ясенә, кайдан булай? Әминәне озатырга килгән идем дә. Китми икән. Ничек китми? Иртәгә калдырганнар. Документлары әзер булмаган диме шунда. Кем әйтә? Баязит абый. Шәрәфнең башында кылт итеп яңа уй туды. Документлар әзер булмавы тикмәгә түгел. Бер яңа хәл килеп чыккан күрәсең. Үзе нәрсә ди? Әминәме? Өйдә юк димиш инде. Синең белән свидание өмет итеп чыккандыр дип уйлаган идем мин. Суфияның шушы минутта уйлап чыгарган бу ялганына Шәрәф үзе дә ышанды. Әлбәттә шулай. Әлбәттә Әминә аны очратып, үзенең бүген китмәячәген әйтер өчен чыгып киткән. Кайда гына йөри икән ул хәзер? Шундый чакта килеп тагылды бит, җитмәсә монысы да. Әйдә. Нәрсә Ләйләсен җуйган Мәҗнүн төсле катып калдың? Диде Суфия, һәм егетне култыклап угалды. Син, конечно, осторожность саклыйсың инде. Ие бит. Курыкма. Әминә ул син уйлаганча көнче күбәләк түгел. Умница ул. Шәрәф ихтыярсыздан Суфияга иярде. Суфия аңа бөтен тәне белән сыланырлык булып якын барды. Шәрәф кызның йомшак тәнен һәм шуның электр тогы шикелле үз тәненә дә күчә барган гаҗәеп бер җылысын сизде. Суфия җитди тонга күчте. Син минем шаяртуларга карама, Шәрәф. Мине бит шундый шаян табигатьле булуым өчен яманлыйлар да. Кеше яманлый дип табигатемне үзгәртә алмыйм. Мин бит Әминәгә әйттем дә инде. Нәрсәне әйттең? Ике арагыздагы йөрәк серләрен. Даже мин аны кытладым да. Ул бик теләп кабул итте минем кытлавымны. Сөйләшеп бара торгач, ирек мәйданына килеп чыктылар. Бу кичке сәгатьләрдә киң мәйдан җанлы да, ямьле дә иде. Әнә мәйданның күрке Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрының утлары балкый. Колонналы ишек аллары театрга килүчеләр белән тулы. Сиңа кая таба? Миңа хәзер обязательно. Беләсеңме, Шәрәф? Дип бүлде аны Суфия, назланып сылана төшеп. Әйдә, Карменны тыңлыйбыз. Миңа бит Суфия сөйләргә дә ирек бирмәде. Әйдә инде, подумаешь, бер опера тыңлаудан гына бер ни булмас. Курыкма, Әминәгә дә берәүгә дә әйтмәм, диде Суфия, һәм шаянлыгына хас тавыш белән шаркылдап көлә башлады. Ләкин озак көлмәде ул. Шып туктады да тагы җитди тонга күчте. Шаяртам, Шәрәф. Әллә ни уйлыйсы булма тагы. Дөресен әйткәндә, минем Карменга 2 билетым бар. Әйдә инде. Ату билетлар яна. Әйдә. Беләм, керәсең дә килә. Әнә күзләрең дә шуны әйтә. Пошли. Суфия Шәрәфне өстерәгәндә итеп театр ишегенә таба алып барды. 1-2 атлагач та Шәрәф карышмаска булды. Алар театр ишеген үтеп, билетлар тикшерүче хатын янына җитеп туктадылар. Суфия сумкасыннан булмаган билетларын таба алмыйча аптырады. Звонок шалтырады. Суфия ашыкты. Төшереп калдырганмын, күрәсең, хәзер. Ул шунда ук йөгереп барып кассадан 2 билет сатып алды. Шәрәф өенә кайтып кергәндә сәгать 12 иде. Башында җиңелчә эчми исерү, кан тамырларында ниндидер чит бер шатлык тибеше, өс башында
Суфиядан сіңген хушбу исе. Нинди тірі қызы ул хәйерсіз. Нинди үткен. Екінші кармен диярсең. Әнисе ишекне ачты. Һәм улын күрүгә шак катты. Аннары үз шиген тикшергәндәй, стенадағы сәгатькә карады. Бәй, поезд киткәнче тормадыңмыни? Нинди поезд? Ана әлегедән битәр гаҗәпләнде. Ничек нинди поезд? Кайдан гына кайттың соң әле син? Театрдан? Театрдан? Мин вокзалдан кайтуың дип торам. Әминә китмәдемени? Шәрәф чын-чынлап ачуланды. Нәрсә бутыйсың син, әни? Вокзалда ни калган миңа? Бутамыйм. Кич кырын Әминә килеп киткән иде. Берничә китап алып торган булган икән, шуларны китерә килгән. Менә запискада калдырды. Бәдига апа өстәл өстеннән Әминә калдырган записканы алып Шәрәфкә сузды. Нинди хәл бу? Шәрәф дөньясын онытып запискага текәлде. Шәрәф, китапларыңның икесендә Филатов, Ланг калдырам. Бүген китәм. Билетлар кулда. Поезд төнге 11 тулып 35 минутта. Калганын укып тора алмады ул. Әле генә салып белгән плащын, эшләпәсен кияргә дә онытып, ишекне бәреп ачып, атылып чыгып та китте. Әминә тагы сәгатенә карады. 11 тулып 5 минут. Радиодан посадка игълан иттеләр. Шәрәф күренмәде. Әминәне берсеннән берсе күңелсез уйлар сырып алды. Ни өчен килми Шәрәф? Әллә әнисе записканы күрсәтмәгәнме? Бер хәл булганмы әллә? Шәрәфнең бер нинди сәбәпсез килми калуын уена да китерә алмый ул. Әминә тагы сәгатькә карый. Әйдә, кызым, ди чемоданын кулына алган Баязит агай. Менә ул утрасы вагон. Алдан Баязит агай менә. Аннары әниләрен мендерәләр. Соңыннан менгән Әминә икенче аягын җирдән аерып ала алмыйча, шулай баскыч басмасына асылынган хәлендә вокзал капкасы ягына карый. Шәрәф күренми. Бөтен вокзал өстенә икене бәргән җиз колокол тавышы тарала. Радиодан бер апай озатучы гражданнарның вагоннардан төшүен үтенә. Озатучылар хәзер инде вагон тәрәзәләре турысына җыелышканнар. Барысы бер юлы шау киләләр. Кем кемнең нәрсә әйткәнен ишетмәсә дә, төшенгәнен аңлатып башын ия, кулын булгый, бармак очлары белән һавада төртеп хат язарга онытма дигән мәгълүм ишарәне ясый. Шәрәф троллейбус туктаган шук алдагыларны ырып-йырып сикереп төште дә, җан фәрман вокзалга чапты. Юлда нәрсәгәдер бәрелде ул, кемгәдер орынды. Ниһаять, вокзал эчендәге халык төркемен йырып, платформага атылып чыкты. Платформа тулы озатучылар баягыдан да көчле шаулашып, кузгалып барган поезд артыннан ияргәннәр. Хуш! Хат язарга онытма! Валя! Не забудь телеграмму дать! Кайсыдыр шаян тавыш белән кычкыра. Прощай, любимый город! Калганнар аны эләктереп ала. Вагоннар йөрешләрен кызулата бара. Шәрәф башта аптыраган хәлендә паровозга таба чаба. Аннары туктый да койрыкка таба йөгерә башлый. Тагы туктый. Вагоннар гына туктамыйлар. Кызулаганнан кызулатып чабалар. Һәм менә соңгы вагон артындагы сыңар ут, әйтерсең лә үртәгән төсле, күзен кысып ала да, каядыр китеп югала. Платформада йөрәк әрнүенә түзә алмыйча, иң кадерле кешесен югалткандай булып, бер ялгызы Шәрәф басып калды.